الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Barcha maqtov hamd sanalar Alloh subhanahu va taolaga tiyishli. Ул гына безне ризыкландырып тора, ул гына безне суларын биреп тора. Һәм әлхәмдүлилләh Аллаһ Таала менә безне Рамазан аена да ирештиреп, инде ничә көн ураза тотырга насыйп әйләде. Аллаһ Таала шушы тоткан уразаларыбызны, кылган изгелекләребезне кабуллардан кылсын ия. Беренче шатлыгын инде без бу дөньяда менә күреп барабыз әле генә. Авыз ачты, әлхәмдүлилләh. Икенче шатлыгын да кыямәт көнендә күреп шатланырга насыйп әйләсен иде. Ул әҗр-саваплар югалмыйча, шул саваплар сәбәпле Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, андан соң инде җәннәтле булырга насыйп әйләсен иде. Бүгенге сөйлисе килгән вагаз, дәрес диек инде үтә дә мөһим. Ул Рамазан аенда гына түгел, әмма дә ләкин Рамазан аенда ул бигрәк тә әһәмияткә лаеклы. Әмма ләкин Рамазан аеннан чыккач та инде без бу нәрсәгә бик каты игътибар итәргә тиешлебез. Кызганычка каршы, менә бу сөйлисе килгән әйбер диек, ул шунхатлык игътибарсыз, шунхатлык кеше аның кадерен белми, уйламый да. Әмма ләкин кыямәт көнендә шушы ниъмәт өчен соралачак, һәм шушы ниъмәтне ул нишләп кадерен белмәдем дип кыямәт көндә үкенәчәк. Һәм бүген көндә дә ул без үкенәбез бу нәрсәне югалткач. Әмма ләкин үкенүгә карамастан барыбер без ул нәрсәнең кадерен белмибез. Әйе, күпмедер яшьлекне югалткач, олырак яшькә җиткәч, без инде нишләп шулай әйтмәдем дип үкенәбез. Нәрсә ул? Ул вакыт. Ул кешенең гомере дисәк тә була инде, чөнки кешенең гомере шушы вакыттан тора. Бүген көндә кеше вакытның кадерен белми. Без аны үзебез дә беләбез. Шулай бит? Чөнки бернинди файдасыз сүзләрдә сәгатьләр буе итеп китә безнең. Бернинди файдасыз безнең кисәдә акчаны да күбәйтми торган, иманны да куәтләми торган, гыйлемебезне дә арттырмый торган, дөньяда ниндидер инде файда китерә торган, һөнәр дә өйрәтми торган, савап та язылмый торган гамәлләрдә күп вакытны әрәм итәбез. Ул булсын бернинди файдасыз кинолармы анда, концертлармы, бернинди файдасыз анда теге Инстаграмнар, телефонда карый торган инде мәгънәсез мәкаләләр диек инде. Менә шушындый нәрсәләр белән безнең вакыт үтеп китә. Әмма дә ләкин без һәр вакытта да файдалы гамәлләргә генә, файдалы нәтиҗә бирә торган нәрсәләр белән генә шөгыльләнергә тырышырга тиешлебез. Әгәр дә ул гыйлемебезне арттыра икән, булсын ул дөньяви мәсьәләдә безнең эшебезне яхшылата торган, кәсебебезне алга җибәрә торган, һөнәребезне тагын да идеаллаштыра торган, яхшылата торган гыйлем булсын. Һичшиксез, яки инде дини яктан гыйлем арттыру булсын, иманны куәтли торган, яки кисәдә акчаны арттыра торган гыйлем булса, менә шушындый файдалы гыйлем булса, файдалы вакытны уздыру булса, бу вакытта омтылырга кирәк бу нәрсәне эшләргә һәм шушы нәрсәдә инде вакытны үткәрергә. Әмма дә ләкин бернинди файдасы юк икән, менә бу санап китергән әйберләрдән һөнәребезне дә яхшылатмый икән, кисәдә акчаны да арттырмый икән, иманны да куәтләмий икән, дини гыйлемне дә арттырмый икән, мондый нәрсәләрдән булдыра алганча ярак булырга кирәк. Чөнки кыямәт көнендә бик каты үкенәчәк без, нишләп шушы кадерле гомеремнең кыйммәтен белмәдем дип. Менә шушы вакыт ул кешене я бәхетле итә, я бәхетсез итә.
Вакыт ул бер кыр болын кебек. Әгәр дә болынны, кырны, бакчаны диек инде эшкәртеп, шүпләрен үтәп, утап, бүҗәкләр килмәсен дип инде үз вакытында авылларын сибеп, шулай итеп карап торганда гына шушы җирдән, шушы болыннан, шушы бакчадан без уңыш алачакбыз. Әгәр дә без шушы җирне эшкәртмибез икән, чүбен утамыйбыз икән, карамыйбыз икән, ул берни файда бирмәячәк, файдасыз җир булачак. Шулай бит? Кеше борылып та карамый. Һәм вакытыбызда, әгәр дә без вакытыбызның кадерен белеп, шушы вакытыбызны карап, эшкәртеп, файдалы, татлы җимешләр бирә торган үсентеләр утыртып, һәм шушы үсентеләр җимешләрен бирсен өчен аларны төрле бүҗәкләрдән саклап, һәм шулай ук шүп басмасын өчен шүпләрен үтәп чистартып тормаса, шушындай файдасыз җиргә әйләнгән кебек безнең вакытыбызда файдасыз үтеп, кыямәт көнендә шүпкә баткан җир кебек безнең дә әҗерсез кала торган буш сумка диек, буш әҗерсез китабыбыз булырга мөмкин безгә бирә торган. Шуңа да безгә бик каты әһәмиятле булырга кирәк. Менә бу вакытыбызны кая сарыф итәбез без? Бигрәк тә шушы Рамазан аенда. Чөнки беребез дә белмибез, тагын ничә Рамазан яшибез. Бу көндә инде бер кеше дә әйтәлме, эй, пенсияга хәтле картайгач үтермен әле, укырмын әле. Чөнки бу көндә күрәбез, яшьләр дә бик күп китә. Шуңа күрә беребезнең дә күкрәк кагып әйтә алмыйбыз, күпме яшәячәкбез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ирештерде икән бу Рамазанга, безгә кадерен белергә кирәк шушы Рамазанның. 1 минутында, 1 секундында буш, файдасыз эшләрдә үткәрмәскә. Һәм инде менә шушы сүзләремә дәлилләп, хадисләр кайбер сахабаларның, безнең галимнәребезнең сүзләрен әйтеп, шушы сүзләрне дәлилләп, ныгытып китәсе килә, ничек алар менә вакытларына хирыс булганнар, ничек вакытларын саклаганнар, һәм шуларның сүзләре белән, Пәйгамбәр саллаллаһу күркәм хадисләре белән тагын да иманнарыбызны куәтләп, вакытның кадерен белүчеләрдән булса иде. Менә Али ибн Аби Талиб әйтә, бу Бухари җыентыгында килә инде бу риваят. فَإِنَّ الْيَوْمَ عَمَلٌ وَلَا حِسَابٌ وَعَادَ حِسَابٌ وَلَا عَمَلٌ ди. Дөреслекдә ди, бүгенге көндә ди, гамәл бар ди, әмма хисап юк ди. Менә кыямәт көнендә ди, гамәл булмаячак, әмма ләкин хисап булачак ди. Коръәндә дә бит инде күп аятлар бар. Адәм баласы ди, үкенер ди. Эй Раббым, тагын бер мизгелгә генә мине бу дөньяга җибәрсәң иде, изгелекләр кылып калыр идем дип, бик үкенәчәк. Ни өчен? Чөнки гамәл кылып булмаячак. Ул күрәчәк, ул гамәлсез менә бер нәрсә дә эшләп булмый. Әмма ләкин кире кайтып булмас, гамәл кылып булмас. Бу дөньяда кылган шушы вакытын файдасыз үткәргән гомере өчен ул җавап тотачак һәм үкенәчәк. Шуңа күрә безгә менә бу гомеребезнең, вакытыбызның кадерен белергә кирәк. Һәм шулай ук кеше ди, аның менә бу вакыты ди, аның гомере дисәк тә инде дөрес инде, шушы вакыты үтү белән ди кешенең бер өлеше китә ди. Мәсәлән, аның менә гомере ди инде, вакыты менә шушы бер кеше сыманрак ди. Менә һәрбер киткән саен бер киткән кебек ди. Карарга кирәк ди шушы өлешен кайсы җиргә китә. Әгәр дә ул файдалыга, савапка китә икән ди, шатланырга кирәк ди. Әгәр дә ул хәсрәткә итә торган җиргә китсә инде,
Җәһәннәм ягына. Моның өчен кайгырырга кирәк инде. Һәм Ибн Масгуд әйтә, менә бу бик тә тетрәндергеч сүзләр инде. Бездә уйлансак иде шулай, үкенсәк ие. ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه أجلي ولم يزدد فيه عملي دي. Мин дә бер дә үкенмәдем ди. Менә көнем үтте дип, әмма ләкин үкендем ди. Менә кояш байыды бүген ди. Әмма дә ләкин изгелек капчыгымны тутырырдай бер нинди файдалы гамәл кылмадым бит дип, менә шуның өчен үкендем ди. Менә без дә шулай көнебезгә хисап кылып үкенсә идек. Менә бүген нинди гамәл кылдым? Әгәр дә файдалы гамәлләр күп булса, Кур'ан уку, садака бирү, кешеләргә, мохтаҗларга ярдәм итү, файдалы киңәшләр бирү, ниндидер кемнеңдер проблемасын чишергә ярдәм итү, менә шушындай әлхәмдүлилlah шатланырга кирәк. Әгәр дә саныйбыз, хисап кылабыз кич белән, бер нинди гамәл дә юк икән, Кур'ан да укылмаган, садака да бирелмәгән, кешегә дә ярдәм, бары тик анда теләсә инде анда файдасыз концертлар карап, әллә инде буш кинолар карап, бер нинди дөньябызга да, ахирәтебезгә дә файда бирмәгән инде мәкаләләр укып утырган булсак, гайбәт сөйләп утырган булсак, кеше тикшереп утырган булсак, анда күрше нәрсә эшли икән дип, күршене тикшереп утырган, җин шундый файдасыз була икән, моның өчен үкенергә кирәк. Чөнки без һәрбер көн өчен, һәрбер сәгать өчен борчылырга, кайгыртырга кирәк. Чөнки менә бу мөмкинчелек безгә Аллаһ Тәгалә бирә. Шушы үзебезнең бер киң болыныбызга, бакчабызга файдалы үсентеләр утыртырга. Хасан аль-Басри әйтә: أدركت أقواما كانوا على أوقاتهم أشد منكم حرصا على دراهمهم ودنانيركم دي. Мин дә шундый кавымнарны, дә шундый кешеләрне күрдем дә. Алар вакытларын шуның хәтлек саклыйлар иде, кайгырталар иде. Ничек кешеләр үзенең малын, динарларын, акчаларын саклаган, кайгырткан кебек ди. Менә шушындый кешеләрне күрдем дә. Бүген көндә бит без менә акча өчен бик кайгырабыз, шулаймы? Артык тиенне дә бирергә без жәллибез. Бик каты аны саклыйбыз, шутлыйбыз. Шулай бит. Контрольда тотабыз, кая тотылган, кая тотылачак, бөтен нәрсә безнең акчабыз контрольда тора. Бер тиенен дә читкә чыгарырга, әрәм итәргә теләмибез. Ә менә бу кешеләр дә шушы акчага караганда да вакытын хисапладылар ди. Менә бүгенге иртәнге ягымның вакытын кая куйдым мин? Обедтан соң кич белән нишләдем дип, шулай итеп вакытларын нишләгәннәр? Саклаганнар. Һәм шулай галимнәр әйтә, кешенең вакыты ди, ул менә сәүдәдәге булган капитал ди, расул мал ди. Инна al-layali wal-ayyam hiya rasul mal al-insan fi hadhihi al-haya ribhuha al-janna ди wa khusruha an-nar ди. Кешенең вакыты ди, ул сәүдәдә теге бизнесменнарның, бу бизнес башлары алдыннан капитал, шулаймы, күпмедер акча күләме. Менә кешенең дә ди вакыты менә шушы капитал ди. Әгәр дә бизнесмен, сәүдәгәр шушы капиталны инде дөрес итеп кулланса, сәбәпләрен кылса, теге рынокны дигәнне, базарны өйрәнсә, аналитика үткәрсә, инде киңәшләшсә, дөрес итеп шуны алып барса, ул керем алачак, прибыль. Шулай бит? Әмма ләкин инде тикшермичә инде, ана авось кына инде берәр сәүдәгә акчасын тыга икән, куя икән инде, эш бармыйча ул банкротствога да чыгарга мөмкин. Һәм менә монда да кеше шушы вакытның капиталын дөрес итеп куллана икән, изгелекләрдә, хәерле, файдалы юлда тота икән, аның кереме ди, аның прибыле җәннәт булачак ди. Әгәр дә шушы Аллаһ Тәгалә биргән шушы капиталны, вакытны ул дөрес итеп кулланмый икән, гынаһлы гамәлләрдә, файдасыз эшләрдә куллана икән, ул шушы сәүдәгәр ничек инде банкротствога юлыккан кебек, бу кешедә дә инде керемсезлеккә, менә шушы җәһәннәмгә юлыгачак ди.
Күрә, менә безнең төп капитал ул вакыт. Һәм инде менә шушы сүзләрне, галимнәрнең сүзләрен, алда әйтелгән сөйләнгәннәрне тагын да дәлилләп китәсе килә, ныгытасы килә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләре белән. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сүзләре ул шулай ук Аллаһ тарафыннан индергән вахи. Шулай бит? Вахи, ягъни Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә җиткерелгән гыйлем, откровение русча әйтсәк инде. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сүзләре гади кеше сүзе генә түгел. Ул Аллаһ тарафыннан әйтелгән сүзләр, әмма дә ләкин Пәйгамбәребез аша, Пәйгамбәребезне арадашчы итеп, безгә шушы гыйлемне җиткергән. Нәҗм сүрәсендә 3-4 аятларында әйтә бит Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә: "Ва ма янтиқу анил һава ин хуа илля вахью юхади." Ул ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзеннән, нәфесеннән бер нәрсә дә әйтми. Ул бары тик Аллаһы Тәгалә индергән вахийны гына ди сезгә җиткерә ди. Шуңа күрә хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сахих хадисе, ул шулай ук Аллаһ тарафыннан индергән вахий. Һәм менә шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Мустадрак аль-Хаким җыентыгында килә торган хадистә: "Игътаним хамсан кабл аль-хамс." Шушы 5 нәрсәнең ди кадерен бел ди. Аның икенче 5 ягы килгәнче ди. "Шабабака кабла харамик." ди. Яш вакытыңның ди кадерен бел ди, картлык килгәнче ди. Булаймы? Күбегез олы кешеләр. Күбегез инде менә үкенәдер яш вакытта шуны эшлисе калган, моны эшлисе калган дип, булай бит. Яш вакытта менә Куръан ятлыйсы калган, яш вакытта шушы дугаларны күбрәк өйрәнәсе калган, яш вакытта инде шушындый эшләрне эшлисе калган дип, һәрберебездә ниндидер үкенү бар, булай бит. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә 14 гасыр элек инде кисәткән кадерен белде яшьлегеңнең картлык килгәнче ди. Әмма дә ләкин кызганычка каршы без менә бу яшьлекнең кадерен белмибез, белергә дә теләмибез. Яшь вакытта кешегә әйтәсең икән, менә Аллаһы Тәгалә каршында булган бурычларыңны үтә, син бит тик томалдан гына килмәдең. Менә Аллаһы Тәгалә сиңа бушка бит бирмәде, менә бу күрү сәләтен, тоту сәләтен. Сиңа зрәгә генә бит Аллаһы Тәгалә менә аяк бирмәгән. Аллаһның хавасыннан сулыйсың, шөкер ит, рәхмәтле булып, аңа гыйбадәт кыл дисәң, нишли? Гадәттә яшьләр, монда балалар йөри бит, һәрберсенең үзере бар. Кемгәдер онда укытучы кушмады, я ураза тотырга, я инде йигыга әзерләнәсе бар. Әзер мәктәп бетереп институтка кергәч, институтта укыйсы бар, институт бетергәч эшлисе бар, ягъни гел гызыры бар. Менә яшьлек вакытта шундый Аллаһка якыная торган шундый фурсатны ул кулланмый, һаман әле ул менә бу дөнья өчен тырыша. Әмма ләкин бит син Аллаһ өчен бер адым барсаң, Аллаһ та дөньясын да бирә. Һәм шунысы кызык, яшь вакытта менә шулай итеп гызыр таба, яшь вакытта вакытым юк дип эшлисе бар, өйләнәсе бар, укыйсы бар, йиге бирәсе бар. Картаймыш вакытында насихатлисең икән, менә пенсияга чыктым бит инде, өйдә ятасың бары, ишек алдына йөрисең, әйдә мәчеткә кил әзрәк, дуга өйрәнерсең. Менә шушы Аллаһ Тәгалә сиңа шунхатлы гомер биргән өчен рәхмәтеңне белдерт инде. Ашарга ризыгым бар, шушы Аллаһы Тәгалә биргән ризыгың өчен рәхмәтеңне белдерт, Аллаһ Тәгалә сәҗдәгә кыл дисәң, мин карт инде, ул яшь вакытта кирәк иде. Хәзер инде картайгач буыннар да катты инде. Кешенең гел гызыр эзли. Шулаймы? Яшь вакытта тормыш төҗисе барды, картайгач инде яшь вакытта эшләргә иде, инде аны эшләп булмый. Шуңа менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кисәтте. Яшь вакыттан ук ди, картлык килгәнче ди, кадерен бер ди яшьлегенне ди. Нәрсә дигән сүз? Яшь вакытта көч булганда, булдыра алганча файдалы итеп гомерне кулланырга, вакытны кулланырга. Бу дөньяга да файда китерә торган булсын, һәм ахират тормышына да. Чөнки яшь вакытта менә безгә дә балаларны, аныкларны шулай тәрбияләргә кирәк. Чөнки яшь вакытта эшләнгән эшләр менә картлык көнендә дә безгә файда китереп тора торган булсын өчен.
Чөнки яшь вакытта син менә эшләп каласың икән, күп итеп шәкертләр тәрбияләп анда, бүтән төрле теге бизнесларны бастырып, картлык көнендә дә шушы татлы җимешләрен алып торачаксың. Шәкертләрең килеп рәхмәт әйтәчәк сиңа. Син анда чыгарган китапларың килеп укыганнар сиңа рәхмәт әйтәчәк. Син анда бизнес төзеп инде яки бүтән төрле эшләр төзеп инде, мәчет, мәдрәсәләр төзетеп, факир мискиннәргә ярдәм итеп куйсаң, картлык көнендә дә шушы кешеләр яки үлгәч тә сиңа дуа кылып торачаклар, рәхмәт булып, сиңа да инде әҗре килеп торачак, садака җари инде. Картлык көндә моны эшләп булмаска мөмкин. Ләкин яшь вакытта шушы изгелекләрне эшләп булганда эшләп калырга кирәк. Һәм икенчесе дә васиххати кабла сaqamikti. Һәм дә сәламәт вакытта да авырту килгәнче дә шушы сәламәтлегенең кадерен белде. Һәм бу чынлап та шулай. Менә бит инде шушы соңгы елларда бөтенебез дисәк тә ялгыш булмас, авыртып чыкты. Шулай бит яттык, кузгала алмыйча да. Атналар буе, кайбер кеше айлар буе, шулай бит силкенеп тә булмый иде. Һәм шул вакытта бер уй фикер килә иде бит, шулай бит. Күбрәк нәфил намазлар, уразалар тутасы калган. Күбрәк Кур'ан укыйсы калган. Күбрәк менә мөмкинчелек бар шушы кешегә ярдәм итәргә, шуңа ярдәм итәсе калган дип. Чөнки менә авырткач кына без сәламәтлекнең кадерен беләбез. Ә югалткач белмибез. Кеше шундай адәми зат, әле без аны турында сөйләшәчәкбез. Менә кеше югалткач кына әйбернең кадерен белә башлый. Ә бушка килгәндә, гел теге изобилиедә булганда, ул аның кадерен белми. Һәм вагина әкә кабла фақрикти. Фақирлек килгәнче ди байлыгының кадерен белде. Бу шулай. Кеше рәхәттә яши, садака бирмәскә мөмкин. Анда мохтаҗларга ярдәм итмәскә мөмкин. Үзенең кайбер инде кирәк яракларын капламаска мөмкин. Әмма ләкин инде шушы фақирлек килгәч, ул теге акчасы беткәч инде яки керме тимәгәч үкенә башлый, шуны эшләп калган дип. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу менә бу әйберләрнең әле бүгенге көндә булганда кадерен белергә өйрәтә. Ва сарагага кабла шугыликти. Бик каты теге эшкә чумганчы ди, шундый була бит, вакыт кысынкы вакытлар. Менә шушындый кысынкы вакытың тыгыз, вакытлар килгәнче ди, буш вакытыңның кадерен белди. Чөнки буш вакытны шулай файдага үткәреп була. Булай бит. Кайбер вакыт эш белән тыгызланасың, дөньяга чумасың, Кур'анда укылмый, хадисларда укылмый, анда кешеләргә дә ярдәм ителмый. Һәм башка теге әтиян янына да кайтып булмаска мөмкин, туганнар белән дә очрашып булмаска мөмкин эш аркасында. Һәм кеше уйлана, менә буш вакытлар бар иде, нишләп соң кадерен белмәдем, шушы хәерле гамәлләрне кылмадым дип кеше үкенә. Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә ди? Билди кадерен ди, шушы вакытсызлыгың килгәнче ди. Ва хаятука кабла маутик ди. Тормышыңның кадерен белди, үлем килгәнче ди. Менә үлем килгәч инде кеше тормышының кадерен бик каты белә башлый, ләкин соң була. Аят әйткән бит, Алла субхана ва тааля Кур'анда әйтә бит, кирегенә кайтарсаң иде, изгелекләр кылыр идем. Кеше бу дөньядан киткәч, үлгәч инде тормышының кадерен белмәгән өчен, вакытының кадерләмәгән өчен бик каты үкенәчәк. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи бу хадисендә әйтә, кадерләрен белергә шушы 5 нәрсәнең. Һәм шулай Тирмизи риваятында килә, Ибн Мас'удтан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, ла тазулу кадаман ибни Адам يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن 5. Кешенең ди кадамы, ягъни аягы ди, табаны ди, кыямәт көндә силкенмәс ди, Раббысы каршында 5 нәрсәгә җавап биргәнчә хәтлек ди.
Аллаһ Раббыбызга менә шушы бу тормышта 5 нәрсә өчен без кыямәт көндә җавап бирәчәкбез. Шуның беренчесе ди ан умрихи фима афна. Яни вакытын өчен ди, гомере өчен ди. Шушы вакытыңны Аллаһ Тәгалә әйтәчәк. Менә мин сиңа вакыт бирдем, гомер бирдем. 60 ел, 70 ел, 80, 90, 100 ел. Шушы мин биргән вакытны син кая кулландың дип. Әгәр дә ул әйтәчәк икән, менә Раббым, әлхәмдүлилләh, сине танып, белеп, үзеңә шөкер итеп, намазлар укып, уразалар тотып, садакалар биреп, Кур'ан укып, фақир мөхтаҗларга ярдәм итеп, туганлык җепләрен ныгытып, әти-әнине кадерен белеп, ихтирам итеп, балаларны дөрес итеп, син кушканча тәрбияләп, халал мал кәсеп итеп, шуның белән гаиләмне тулыландырып, булдыра алганча мәчет мәдрәсәләргә, шушы авыруларга ярдәм итеп өлеш чыгардым дип, әлхәмдүлилләh, без беренче этапны үткән булабыз. Әгәр дә киресе булса инде, вакытым булмады, Раббым бер Алла сиңа сәҗдә кылырга, менә эшем тыгыз иде, сәүдәм каты барайы, ураза торырга да вакытым булмады, анда гаиләне туйдырасы бар иде, менә минем вакытым булмады, гафу ит инде дип, бу вакытта бик аяныч булачак. Һәм икенче Раббыбыз сорар: "Ваган шабабихи фима абла". Синең яшьлегең булды, шушы яшьлегеңне нәрсәдә кулландың? Ни өчен шушы яшьлеккә бара? Чөнки яшьлек инде менә алда хәдистә әйтелгәнчә, кешенең шундый энергиясе ташып торган вакыт, иң күп файдалы гамәл кылып ала торган вакыт. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әгәр дә кеше ди яшь вакытында ди үз тормышын Аллаһка багышласа ди, Аллаһ өчен сакласа ди, картлык көнендә Аллаһ аны саклар ди. Әгәр дә яшьлегең вакытында кичкенәдән син Аллаһ Тәгаләгә намазлар укып, уразалар тотып, башка төрле изгелекләр кылсаң, картлык көнендә дә Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирә шундый итеп, үз аягың белән басып, намаз укый торган, ураза тота алырдайлык картлык бирәчәк. Аллаһ Тәгалә саклаячак яшьлегендә Аллаһ ризалыгы өчен, үзеңне саклаган өчен. Менә бүген көндә дә күрәбез, әгәр дә кеше яшьлегендә Аллаһ өчен багышлаган икән, үз аяклары белән баса, укый, уразалар тота. Әгәр дә кеше инде яшьлеген гынахта үткәргән икән, ул күренә картлык көнендә инде ул тиешенчә бөтен гыйбадәтендә үтәп бетерә алмый. Шуңа күрә бу вакытта инде безгә Аллаһ Тәгаләдән гафу сорап, хәзер менә моны аңлагач, белгәч, күбрәк омтылырга кирәк, изгелек кылырга, тәүбә, истигъфар кылырга. Һәм өченче сорады: "Ва малихи мин айна иктасабаху ва фима анфaqahu" ди. Һәм өченче сорады: "Менә мин сиңа мал бирдем. Син шушы малны кайсы юлда кулландың?" Әгәр дә харам юлда кулландың икән, хәмер өчен, харам ризыклар өчен, ришвәт өчен, зөлемлек кылыр өчен, Алла сакласын, инде шушы малың сиңа газаплаучыга сәбәп булачак. Әгәр дә шушы малны халал юлда кешеләргә ярдәм итүдә, мөхтаҗларга хәлләрен яхшыртуда ярдәм иттең икән, синең малың инде сиңа файда китерүче, саваплы булачак. Һәм Аллаһ Тәгалә каршында бу этапны үтәчәкбез. Һәм ди: "Ва маза амила фима алим" ди. Менә Аллаһ Тәгалә сиңа гыйлем бирдем ди, шушы гыйлемне кайсы юлда кулландың ди. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә бит һәрберебезгә нинди булса гыйлем биргән. Ул дөньяви мәсьәләдәме, яки инде дини мәсьәлә буенчамы, һәм шушы биргән гамәлне дә, гыйлемне дә без куллана алабыз. Дөрес юлда, шулай гынаһлы юлда. Кеше бит инде гыйлем ала икән, шушы дөньяви мәсьәләдә инде уларны бит кешегә зөлемлек кылуда да, начарлык кылуда да, алдалауда да кулланырга мөмкин. Шулай кеше дини гыйлем ала, һәм ләкин аның белән яшәмәскә мөмкин, һәм шушы гыйлеме аңа каршы булырга мөмкин. Менә шушы 5 нәрсәгә
җавап бирмичә, Аллаһ Тәгалә каршында шушы 5 нәрсәгә җавап бирмичә дә, кешенең аягы ди, табаны ди, кыямәт көндә урыныннан да кузгалмас ди. Һәм Бухари җыентыгында килә торган хадис, менә бу хадис бигрәк тә бүгенге көндә бик актуаль. Ни өчен дигәндә, менә бу 2 нәрсәнең без бүгенге көндә бер дә кадерен белмибез һәм кадерләргә уйламыйбыз да. Пәйгамбер саллаллаһу нәрсә диде? Ниъмәтән мәгъбунун фихима кәсиру минан нас, ас-сихха вал фарагъ. Кешеләр ди 2 ниъмәтнең ди кадерен белмиләр ди. Кадерсезләмиләр ди. İhtibар etmilerde 2 nimetkə ди. Бүгенге көндә бигрәк тә актуаль. Беренчесе сәламәтлекте, икенчесе вакытты. Менә бүгенге көндә карасак, кеше шулай сәламәтлегенә ихтибар итми, шулай бит? Аңа барыбер. Ул натураль ризыкмы, ул химиямы, ул ашый бөтенесен, шулаймы? Айырып тормый. Әмма ләкин сәламәтлекне без әманәт, без кайгыртырга тиешбез, тырышырга тиешбез. Әз булса да инде табигыйрак ризык ашарга, әз булса да шушы химияны киметергә. Һәм шулай ук кеше айырып тормый, халалмы, хараммы, барысын да ашый. Әйе, әлхәмдүлилләһ, теге дин тотучылар әле әзрәк әзме күпме айыра халалны, харамны. Әле анда да гыйлем дәрәҗәсе нинди дәрәҗәдә. Диннән ерак булган кеше аңа барыбер. Алдына нинди ризык куела, халалмы, хараммы, аңа барыбер. Менә бүгенге көндә без кызганыч сәламәтнең кадерен белмибез. Без ашаганда да бит бугаз тулганчы, ташып чыкканчы ашыйбыз. Бу күп чирләрнең безнең тәнебездә пәйда булуына бер зур сәбәп. Пәйгамбер саллаллаһу нәрсә диде? Адәм баласына ди, шушы умырткасын йөртергә ди, бер телем ризык та җитә ди. Әмма ләкин ашыйсың килсә инде, аша ди, әмма ләкин ашказаны 3кә бүл ди. Бер өлеше ди, шушы ризыкка булсын ди, бер өлеше суга булсын ди, бер өлеше һавага. Без инде өчесендә ризык белән тутырабыз, шулаймы? Әле тулып җитмәде дип, аннары калганын су белән тутырабыз. Аннан соң, булды бу дип, силкенә алмыйча да кишкә-мишкә тотынып кына чыгып китәбез. Шул сәбәпле безнең организмыбыз тулган ризыкны чистартып бетерә алмый. Һәм чистартып бетерә алмагангә күрә, бу эшкәртелмәгән ризык шәклекләре безгә китә, һәм нишли башлый, гноится итә башлый, чири башлый, һәм төрле токсиннар чыгара, һәм шуның белән кешенең сәламәтлегенә төрле зыян китерә, төрле авыртулар чыга башлый. Менә бу сәламәтлекнең дә кадерен белмәүгә төп сәбәп дөрес туклану. Менә Пәйгамбәрбез кушканча тукланмау. Һәм шуның аркасында менә бүгенге көндә күп чирләр пәйда була. Менә сәламәтлекнең кадерен белер өчен безгә үтәргә кирәк менә шушы Пәйгамбер саллаллаһу киңәшләрен, дөрес туклану, халал ризык белән тукланабызмы, ул безнең табигыймы, яки инде төрле химик, ул химиядан инде бүгенге көндә андан качып булмый, әмма ләкин булдыралганча киметергә тырышырга кирәк, сәламәтлекнең кадерен белергә. Икенче инде нәрсә ди? Вакыт. Вакыт турында инде сөйләнде. Вакыт бүгенге көндә вообще кадерсез нәрсә. Бигрәк тә балаларда. Чөнки балаларыбыз көне-төне шушы телефонда, планшетта, компьютерда теләсә инде видеолар, теләсә нәрсә карап утыралар. Һәм шунысы аяныч, әти-әнигә бер нинди әһәмияте дә юк. Әле әти-әни үзе бирә, аны башына гына катырмасын, утырсын. Әйе, өйрәнергә кирәк ул современный технологияларны, шулай бит. Әмма ләкин бит аны бит яхшыга кулланып була. Мәсәлән, шикләр куеп 1 сәгать, мәсәлән, тел өйрәнә торган анда, чит телләр анда, гарәп телеме, инглиз телеме, шуңа бәйле булган төрле
видеороликлар куеп, яки анда хайваннар тормышыннан берәр файдалы видеолар куеп була, география буенча төрле илләр турында әзрәк булса да, гыйлемен арттыра торган дөньяви гыйлем булса да файда бирә. Әмма ләкин шикләр булырга тиеш. Безнең бүгенге көндә гомумән андый шикләр юк. Безгә барыбер бала кая утыра, нәрсә тыңлый, нәрсә карый, вакытын ничек сарыф итә, барыбер. Кадерсез ул бүгенге көндә. Шуның хәтлек менә бу вакыт белән сәламәтлектән дә кадерсез әйбер юк. Әмма ләкин моны югалткач без искә төшә, кадерли башлыйбыз, әмма ләкин инде соң булырга да мөмкин. Шуңа күрә безгә менә бик игътибарлы булырга кирәк, сәламәтлеккә дә карарга кирәк, нәрсә ашыйбыз, кайчан ашыйбыз, ничек ашыйбыз, һәм вакытыбызга да ничек сарыф ителә. Сорау бирергә тиешбез. Шушы үткәргән вакытым дөньяма файда бирәме? Һөнәремне яхшылатамы? Кәсебемне, ягъни кесәмдә акчаны күбәйтәме? Икән эшлә, чөнки дөньяны да алып бара кирәк. Икенче сорау, гыйлемемне арттырамы? Файдалы гыйлемемне, файда бирә торганмы? Өченче, иманымны куәтлиме, дини мәгърифәтемне арттырамы, әҗр савап бирәме бугамы? Шушы өч сорауга җавап бирәбез икән, уңай безнең шушы вакытыбызны шушы эштә инде дәвам итәргә кирәк. Әгәр дә инде bir уңай җавап алмыйбыз икән, безгә шушы эштә вакыт үткәрүдән качырга кирәк. Һәм әле шушы вакытны кадерләүне безгә балаларыбызга да өйрәтергә кирәк. Чөнки кичкенәдән салган менә бу фундамент тик, тел өйрәнү булсынмы, һөнәр өйрәнү булсынмы, ул бөтен тормышка. Чөнки олылайгач, ниндидер яңа гыйлем алу, яңа тел өйрәнү, яңа һөнәр өйрәнү ул бик авыр. Шуңа күрә менә кичкенәдә вакытта балага биреп калдырырга кирәк, оныкларга диек инде, монда күп безнең оныклар бит инде. Тырышыйк менә кичкенәдән аларга шушы һөнәрне өйрәтергә, телләр өйрәтергә, дугалар ятлатырга, Куръан ятлатырга, ислам әдәпләрен өйрәтергә, кичкенәдән сеңдерә алсак, кичкенәдән тәрбияли алсак, вакытын файдалы үткәрергә, файдалы гына гыйлемләр алырга, картлык көнендә үзебезгә бер сөенеч булачак. Үзебезгә дугачы булачак. Әгәр дә без менә ул балаларыбызда да инде әһәмият бирмәячәкбез икән, ничек вакытларын үткәрә, нәрсә белән шөгыльләнәләр, кызганып менә бүгенге көндә нәрсәгә борчылырга кирәк, менә ул балалар бүгенге көндә бер нәрсә белән дә кызыксынмый, алар менә җиң кызыклы-мызыклы гына видеолар карап утыра, алардан сорыйсың, тормышта нинди максат? Белмим. Теге кем буласырга телисең? Белмим. Монда нәрсә өчен борчылырга кирәк? Теге кул селтәп кенә карамый, без олылайгач, менә безне кем дәвалаячаксың? Әгәр дә шушындый кызык-мызык видео гына карап утыра торган балалар булса, без үлгәннән соң безгә бу балалар дуга кыла белә торган балалар булырмысын? Әгәр дә без шундый кул селтәп кенә аларның вакыт үткәрүләренә шулай җиңел генә карасак, менә уйланыйк, балаларыбызга, оныкларыбызга вакытларын ничек сарыф итәләр, файдалы үткәрәләрме, кайгыртыйк, һәм инде яхшы якка, файдалы якка үзгәртергә тырышыйк. Алла субхана ва тааля шушы бигрәк тә Рамазан аенда, менә Рамазан ае шундый зур мөмкинчелек безгә файдалы үсентеләр утыртып кала торган. Шушы Рамазан аеның уңышын кыямәт көнендә алачакбыз. Бигрәк тә шушы фазиләтле Рамазан аенда изгелек кыла торган айда мәхрүм булмыйк, чөнки Пәйгамбер саллаллаһу әйтте, рагыйма анфти. Теге ни кайгы, үкенеч шундый кешегә ди, Рамазан аена ирешеп тә ди, гынахларыннан гафу ителеп чыкмаса ди. Гынахлардан гафу ителеп чыгыр өчен нишләргә кирәк? Күп итеп изгелек, игелекле, файдалы гамәлләр кылырга кирәк. Шуңа күрә Алла субхана ва тааля шушы фазиләтле айда да безгә Аллаһ Тәала бәрәкәт бирсен ия,
файдалы үткәрергә. Аннары менә монда бер галимнең бер сүзен әйтергә онытканмын әле. Ул галим әйтә: "Идаатул вакт ашадду минал маут, лианна идаатул вакт туqatti'u 'anillah wa darul akhirah wal maut yuqatti'u 'anid dunya wa ahliha." Вакытны әрәм итү ул үлемнән дә куркынычрак. Чөнки вакытны әрәм итү ул Аллаһ белән араны үзә. Чөнки бит инде Аллаһ белән кайчан син якынаясың? Аллаһка итагать иткәндә, ибадат кылганда, игелекле файдалы гамәлләр кылганда, әгәр дә шушы гамәлләрне кылмыйча, киресенчә гынаһлы гамәлләр кылсаң, Аллаһ белән араң үзелә, ерагаясың. Шулаймы? Үлем ул бары тик шушы дөньядан гына үзә сине. Дөнья әхилләреннән генә үзә. Шуңа күрә вакытны әрәм итү үлемнән дә куркынычрак. Аллаһ Тәгалә һәр барчыбызга да вакытның кадерен белеп, вакытыбызга игътибарлы булып, бәрәкәтле гомерләр, тормышлар насыйп әйләсен. Һәр вакытта да үзебезнең вакытыбызга хисап тотып, кая үткәрәбез, ничек тотабыз, һәм уңай гына җавап биреп инде файдалы, игелекле, хәерле, изге гамәлләрдә үткәрергә насыйп әйләсен иде. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы тоткан уразаларыбызны, биргән садакаларыбызны, укыган Коръәннәребезне, укыган тарихларыбызны кабуллардан кылып, әҗр-савапларын кыямәт көнендә күреп, шатланып, шушы әҗрләрнең сәбәбе аркасында Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә ирешеп, фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһ бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.